Талантлылар орамызда, тиребізде йылдызлар. Сәхнеде де, тұрмышта да үрнек егет һәм қызлар. Үзе оқытушы булса да, бу ханым бар яққа да булган. Кызлары да мәдәният йортында үткәргән, төрле чараларда катнашып үстеләр. Үзе дә төшеп калганнардан түгел. Максатчан, өлгөр, җитез, һәр нәрсәгә вакытын таба белә. Тәмле итеп чәкчәкләр пешерә. Районыбызда, авылыбызда үткәргән төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар ала. Үзенең шигырьләре белән безне һәр вакыт сөендереп торучы Фәнилә ханымны сәхнәбезнең түренә чакырабыз. Әйдәгез, рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар. Барыгызны да шушы матур көзге көннәрнең берсендә булган шушындый җылы, матур, күңелле бәйрәм белән тагын бер кат тәбриклибез. Чынлап та безнең авылда бүген зур бәйрәм, авылда гына түгел, менә төрле районнардан, төрле республикабызның төрле районнарыннан, авылларыннан килгән тамашачылар белән танышабыз, шигырьләр тыңлыйбыз, җырлар ишетәбез. Шушы матур кичә белән тагын сезне бер кат чын күңелдән тәбриклим. Biz инде бүген шулай туры килде көннәр. Үзебезнең техникум белән Зәгәр шәһәрендә концерт күрсәттек. Рус әйтмешләр корабля на бал. Кызлар инде алдан әйткәннәр иде, бәйрәм була шундый дип. Нәрсә әзерләргә дигәч, нәрсәләр буласың да, без нәрсә эшләргә тиеш дигәч, алар инде шигырь укыйлар инде да бөтен кешеләр диде. Инде авылдашлар барсы да белә, мен бит инде менә Светлана әйтмешләр. 3 авылым бар дип яшим. Бүгенге көндә чөнки туган авылым Урыс авылы. Урыс авылында да бүген Розалия Полтора безнең авылдан сеңлем килде. Башка тамашачылар бар Урыс авылыннан. Мияш авылына килем булып төштем. Мияш авыллары да шулай бик күп мондаймы. Һәм инде шушы соңгы елларда 2 дистән артык инде хәзер байлар авылында шаулап, гөрләп гомер итәбез. Бик тырыш авыл халкы булган авылда яшибез. Инде 16 елда шундый бер җылысыз дигән китап уктык инде җыентык чыккан иде. Илдус абый безнең белән монда бирдә утыра. Илдус абый бик зур рәхмәт шушы китапны чыгаруда ярдәм иткән өчен. Бер җылысыз дип аталган инде 16 елның ноябрь аенда без шушы кичәне китапның презентациясын үткәргән идек. Авылдашлар шулай ук туганнар белән бергә. Шушы шигъри җыентыкка кергән берничә шигырьне укып үтәрмен. Кызларга, алып баручы кызларга нинди сораулар бирәсез дигәч, бер сорау да бирмибез диделәр. Ни өчен шигырь язганын әйтсәң, шул җитә дип. Шигырь дип инде алдагы ханымнар әйткәнчә, шигырь түгелдер бәлки безнеке, бәлки 4 еллыклардыр, бәлки шигырь шундый тизмәләрдер. Шигырь язу төп һөнәрем түгел. Бары минем күңел хәләтем. Уйларымны ак кагазга төрәм, Ходай биргән шундый сәләтем. Шатлык булса язам, сүзләремне тизәм шулай ап-ак кагазга. Авыр чаклар булса каләм алам, исем китми булган аз мәзгә. Була кайчак сәйлән кебек сүзләр, тизелә дә һаман тизелә. Көннәрем була, берни килми, бер матур сүз килми бу телгә. Шигырь язу рәхәт, матур шигырь. Иҗат белән яшим дусларым, тыныч дөньяларны данга күмик. Барып җитсен сезгә җырларым. Сызып аттым шушы елларны. Инде Рөстәм абый Әхмәтханов дигән үзешчән композиторыбыз барыгыз да беләсез. Мурат Кече авылыннан ул бүген килергә тиеш иде. Ул инде минем урыс авылы турында булган шигыремә көй язды. Аның да эшләре килеп чыкты. Ул да шул клуб мөдире булып эшли. Шуңа күрә килә алмады. Инде үзе килмәгәч бу җырны без башкалап, безнең җырлап караган юк. Урыс авылында хыял ансамбле кызлары җырлап йөриләр. Шигырь инде урыс авылы турында, менә Мияш турында Светлана укып китте. Урыс авылы турында булган шигырь инде сезнең игътибарга шулай ук җиткерәм. Шигырь юлларны укыйм. Кычагына алып авылымны, тулбай гөле күскә иркәли. Таң алдыннан искән җылы җилләр назлап авылымны үпкәли. Эй урысым, урсуым,
Койларга ага суым, сиңа кайткан чакларымда басам йөрәк ярсуым. Авыл буйлап ага инеш суы, төз наратлар каршы алалар, тырыш халкы намус белән яши, авыл ямьләп туа балалар. Таш чишмәнең саф суларын эчеп, көтүлектә үскән балалар онытмыйлар сине ачылырда, җомай буен искә алалар. Горурлыгы булып авылымның баттал кебек өлкән агалар. Авылымның зифа каеннары хәерле юл теләп калалар. Кушымтасы дәвам итә. Менә шундый авыл турындагы җырга шигырьгә җыр язды, ки язды Рөстәм абый һәм үзе башкарый шул җырны. Әйткәнемчә инде Бойлар авылы минем өчен икенче туган авылым, дип әйтәбез инде. Сагынам сине Бойларым дип бу шигырьнең яңгыраганы бар. Авыл китабы чыккач, Бойлар авылы турында китап чыккач, без ул шигырьне укыган идек. Шушы Бойлар авылына багышланган. Бала чагым гөрләп үткәнгәме, таныш миңа һәрбер сукмагың. Шул сукмаклар аша кайтыр идем, сагынам сине, сагынам Бойларым. Истә әле, һаман истә әле, җәйге матур тулган айларың, шул чакларга кайткан кебек булам. Сагынам сине, сагынам Бойларым. Күз алдымнан бер генә дә китми, басуларда йөргән тойларым, шул тойларда яшьлегемә кайтам. Сагынам сине, сагынам Бойларым. Еш кайта алмый читтә йөргән чакта, табылмаса кайтыр җайларым, хатирәләр белән тынычланам. Сагынам сине, сагынам Бойларым. Еракларда синнән яшәсәм дә, синең хакта минем уйларым, төшләремә кирип идәдәсең. Сагынам сине, сагынам Бойларым. Салкын чишмәң, көлеш яңгыравын, күлләреңнең тирән сайларын, төнбуеклы ыкбыйларың белән сагынам сине, сагынам Бойларым. Алма бакчаң, изге авылларың, онытылмас хәшти тауларың, балачакка алып кайта мине. Сагынам сине, сагынам Бойларым. Сызылып аткан алсу таңнарында үзәк өслеш кышлар сайравын. Чык тамчылы чирәмнәрең белән сагынам сине, сагынам Бойларым. Һәр мизгелең җанга якын синең. Яратам мин кышың, җәйләрең, мул күзләрең нурлы язың белән сагынам сине, сагынам Бойларым. Авылымны бизәп гөрләп тора, кызыл туйлар, бәби туйлары, түзә алмам ахры сагынуга, кайтам сиңа, кайтам Бойларым. Бу инде яшьли чыгып китеп, Бойларда җитди яшәүче кешеләр исеменнән язылган шигъри юллар иде. Темага ошашак бер шигырь булды инде, беренче апа чыгыш сагында идем, соң «Бер җылы сүз» дигән китапның исеме. Шулай итеп, «Бер җылы сүз» чынлап та безнең шундый заманда яшибез инде, ашыккан булабыз, кабаланган булабыз. Бер-беребез белән туктап, хәл белергә, бер-беребезнең хәлен сорашырга вакыт җитмәгәнгә сылтау итәбез, әйме? Чөнки эш күп, вакыт күп, интернетта торасы бар, компьютерда һәм башкалар. Бер җылы сүз җитми безгә бүген. Ашыгабыз, нидер эзлибез, гомер үткәнендә сизми калсак, үкенербез әле үзебез. Бер җылы сүз җитми безгә бүген. Кырысландык, усалландык без, шәфкать, мехрибанлык дигәннәрен күңелләрдән сызып ташлыйбыз. Бер җылы сүз җитми безгә бүген. Вак төяккә китә исебез, дөнья куып, мал артыннан куып, дөнья көтеп, мал артыннан куып, тормыш төбенә үк төшәбез. Бер җылы сүз җитми безгә бүген. Кичермибез, сабыр итмибез, ялгышканга туры юл күрсәтеп, абынганга ярдәм итмибез. Бер җылы сүз, бары бер җылы сүз, хәлең ничек, барда яхшымы, синең өчен бик шат, сәламәт бул, әллә шуннан телең каламы? Бер җылы сүз, барда яхшы булыр. Канат бирә, күпне яшәтә, күпкә яшәтә, онытмагыз, бары тик яхшылык, якты дөньяларда яшәтә. Biz sizin şiirleriniz bilen tanışıp barabız indi. Sizin indi rayon gazetinde bir köp şiirleriniz bilen bir sonunda rayon gazetinin mende şiir yolları var sizin. Minzele kızı gururlanam. Yazmış meni koya iltse de. Mindelenin kıdal budağı deyip
белмей читләр әйтсә дә. Менә бу сез Минзәлә кызы булуыгыз белән горурланасызмы? Бу шигырегезнән ничек туды, ничек эргәсез? Сорау булды. Бұл енді Минзәләнең юбилей вакытында язара кушканнардыр инде мәктәптә эшләгәч инде шуңа күрә язылган шигырь булгандыр бәлки. Чынлап та Минзәләдә туганыбыз белән Минзәләнең кытыр булуы белән без монда утыручылар бөтенебез дә гомер буе горурланып яшәргәме? Әгәр дә менә Казанда укыдым бит инде шул вакытта ук инде Минзәләнең укучылары бик күп булмагандыр инде. Кайсы районнан сорасалар, Минзәләнсәң, Минзәләнең кытыр булуы дип торганнар. Шуңа күрә бик нык горурланам Минзәләдә яшәвем белән, Минзәләдә тууым белән, хәзер инде эшләвем белән шунда. Бернинди дигән юк аның. Бик матур безнең шәһәребез, без бик матур районыбыз. Гомер юлым дип атала. Менә алдагы дип әйтәм инде һаман теге соңрак сөйләгәчәйме 50 яшьтә без тагы сөйләде бит. 50 яшьтә инде картайды дип, яңа тормыш ашаган инде ди ул. Бырма тормыш сукмагының бер өлеше инде үтелгән. Катлы-катлы гомер йомгагының күпмеседер белмим сүтелгән. Үткәннәрне барлыйм, рәхәт итеп, җырлап көлеп уйнап яшәгән. Матурлыкка, якты хыялларга күңелләрдә урын түшәлгән. Миңа дигән, миңа насыйп булган. Еллар чәчкә бераз шал сипкән. Дөньям җитеш, балаларым исән, тигез тормыш миңа шул җиткән. Туганнарым мине аңлаганда, дус ишләрем янда булганда, гаиләмдә барда әйбәт булып, сау-сәламәт гомер иткәндә, канатланып иҗат итсәм иде. Алга таба барган көннәрдә яшьлек дәрте сүрелмәсен иде. Гомер күзләремә кергәндә. Сеңләпезгә рәхмәт. Егетләр булышса, җырда җырларга куштылар. Башта чакырып бетерделәр дә кунакка дип, аннан соң. Менә бу җырны җырлар алдыннан шушы залда утыручы Рәйсә апаның туган көне икәнен белдек. Рәйсә апа, Лукманова Рәйсә апаның туган көнең белән сине исән-сау яшә. Балаларыңның игелеген күреп, шатлыкта, бәхеттә, сау-сәламәт булып гомер иткәнме? Biz seni bik yaratırız. She did.